Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәкуров. Иңелек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Депутатлыктан министрлыкка. Бүген парламент күпчелек тавыш белән Олег Коробченконы хөкүмәткә озатты. Спасибо большое за доверие, оказанное мне. Дәүләт советы сессиясендә кузгатылган башка мәсьәләләр турында Фәйрүзә Мәҗитова. Республиканың экология министры соңгы 30 елда һава пычрану күрсәткечләренең ничек үзгәрүе турында сөйләде. Казан буенча әйтеп китәм, анда 2 кат әзәйгән выбросы атмосфера. Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Хыялдагы йортлары баш бәләсенә әверелгән. Мы должны были уже там жить. Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Кыяш кыздыра, кешеләр кыена. Су нормально, самый раз. Быел җәй аена нинди һава торышы булачак? Тулырак Шулпан Касыймова. Хисап палатасы узган ел бюджет оешмаларын тикшергәннән соң 3 миллион сумнан артык казна акчасын максатчан файдаланма очракларын ачыклаган. Гомумән 3 миллиард ярым сумлык хукук бузулар табылган. Бүген бу турда Дәүләт Советының 32нче сессиясендә игълан иттеләр. Депутатлар наркотик матдәләр белән эш итүчеләргә каршы җәзаны арттыру турында канун проектын карады һәм республиканың күрше төбәкләр белән чикләрен билгеләде. Парламент составында да үзгәреш бар. Күпчелек тавыш белән Олег Коробченконы депутатлыктан министрлыкка озаттылар. Сессияда каралган кайсы мәсьәләләр парламентарийларда бәхәсләр уятты. Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Президиум Государственного Совета Республики Татарстан вносит предложение рассмотреть на 32-м заседании 32 вопроса. Сессияның көн тәртибендә 32 мәсьәлә. Иң беренче булып Олег Коробченконы премьер-министр урынбасары һәм Татарстанның сәнәгать һәм сәүдә министры итеп билгеләү турында фикер алышалар. Бу вазифага Рөстәм Миңнеханов тәкъдим иткән иде. Бүген премьер-министр сүз алды. Коробченко Олег Владимирович человек в республике достаточно известный. В 2004 году он основал собственный бизнес, уделяет большое внимание развитию промышленности в Республике Татарстан и по праву пользуется авторитетом среди руководителей промышленных предприятий. Убежден, что опираясь на высокие бизнес-компетенции, а также личные качества, Олег Владимирович справится с поставленными задачами. Олег Коробченко 2010 елда Йоршаулы шәһәр думасы депутаты, 2019 елда Дәүләт Советына сайлана. Ул эшмәкәр, моңарчы җитәкләгән оешмасы автомобильләр өчен детальләр җитештерә. Шулай ук иҗтимагый эшчәнлек алып бара. Ставлю на голосование предложение президента Республики Татарстан о согласовании кандидатуры Олега Владимировича Коробченко на должность заместителя премьер-министра Республики Татарстан, министра промышленности и торговли Республики Татарстан. Прошу проголосовать. Решение принято единогласно. Олег Владимирович, поздравляем вас. Олег Коробченконы министр вазифасына билгеләүне депутатлар бер тавыштан хуплады. Желаем успехов. Канун буенча хөкүмәткә эшкә күчкәч, Олег Коробченко депутат була алмый. Шуңа аны бу вазифадан азат иттеләр. Фәрит Мөхәммәтшин рәхмәт хатын тапшырды. Депутатлар алдында чыгыш ясаганда Олег Коробченко Татарстан предприятиеләрен үстерү эшмәкәрләргә ярдәм юнәлешендә актив эш алып барачагын ышандыра. Недавно меня Рустам Нургалевич называл популистом, а сейчас вот заставил работать. Поступил звонок в 6:30. Я взял трубку, и на той стороне провода мне сказали, говорит, пойдешь работать в Министерство промышленности. У меня первая мысль была, что это вот розыгрыш. Задачи стоят огромные. И вместе с вами, я думаю, у нас все получится. Большое количество наших депутатов являются промышленниками, поэтому прошу вас поддержать нас заданиями от промышленности, что нам нужно будет делать. Алга таба депутатлар Татарстанның чикләрен билгеләү мәсьәләсен карады. Чувашия белән Башкортстан чикләре закон буенча тәртипкә китерелә. Җир һәм милек мөнәсәбәтләре министрлыгы тарафыннан бу юнәлештә зур эш башкарылган. Аны дәвам итәргә кирәк, диде Рөстәм Миңнеханов. Бүген Киров, Самара, Ульян өлкәсе, Удмуртия республикалары белән бу юнәлештә эш бара. Большая работа проведена, она непростая. У нас еще вот с Кировской областью, Курский район. Да. Территории определены, там вот эти вопросы связаны, как будет финансирование. Это несложный вопрос, я думаю, мы поручение дадим. Самое главное, мы сейчас уже четко знаем, какая территория нашей республики,
и где она проходит. Бүген депутатлар хисап палатасының узган елгы эшчәнлеге буенча чыгыш тыңлады. 384 корылманы текшергәннәр, 5 җинаять эше кузгатылган, 3 миллиард 427 миллион сум акчаның максатча кулланылмавы ачыклана. Алар асылда муниципаль һәм дәүләт милкен дөрес кулланмауга кагыла. Депутатларның сораулары бар иде. В сфере стройки завышение. Төзелештә башкарылган эш күләмен арттырып күрсәтү очраклары һәм төгәлләнмәгән эшне беткән дип күрсәтү очраклары да бар. Мы наблюдаем тенденцию. Без төзелештә тәмамланмаган эш өчен бюджет акчаларын максатчан файдаланмыйча түләгән очракларга тап булдык. Монда гаеплеләргә административ штраф кына түгел, җинаять эше дә кузгатыла. Монда подрядчикларны кисәтәсебез килә. На должностных лиц, виновных в данных нарушениях. Что нужно сделать для того, чтобы заставить работать контрольные функции непосредственно на местах? Нашими коллегами только на муниципальном уровне выявлены нарушения на сумму более 4,5 миллиардов рублей. Муниципалитетларда безнең коллегалар тарафыннан 4 миллиард ярымнан артык сумга тәртип бузулар ачыкланды. Бу эш урыннарда башкарыла. Бары тик район башлыкларының тәртипкә салу теләгеннән генә тора. Бүгенге утырышта депутатлар Дәүләт Думасына канун тәкъдиме белән чыкты. Ул наркотикларны ясау, саклау, сатып алу, алар белән сәүдә итүгә өлеше кергән гражданнарга җәзаны катгыйлатуга кагыла. Документ Татарстан президенты тәкъдиме белән әзерләнгән. Аны караганда депутатлар ялкынлы чыгышлар ясады. Когда несовершеннолетнему или беременной женщине заранее говорят, что тебе ничего серьезного не будет, тебя отпустят, если даже поймают. Таким образом очень активно вовлекает, и причем показательно вовлекает. Депутатларның борчылуы да шунда. Бүгенге законнар буенча наркотик таратучылар тиешле җәзасын алмый. Эш шунда ки, дилерлар белә торып бу эшкә бала көтүче ханымнарны, балик булмаган балаларны, күп балалы әтиләрне җәлеп итә. Бу категория гражданнар хөкемгә тартылса да аз җәза ала. Яңа канун һәркемгә бер төрле җәза бирүне хуплый. Главный принцип здесь, если ты попался на том, что перевозишь, хоть ты там отец или мать 7 детей, хоть 15 детей, если установлен факт, что ты везешь наркотики для сбыта, ты должен понести ответственность. Депутатлар Георгий тасмасын хәрби дан символларына тиңләштерү турында федераль канун проектын хуплады. Утырыш арасында халык вәкилләре газет-журналларга да языла алды. Фәрит Мөхәммәтшин Баулы интернат йортына татарча һәм русча басмаларга язылды. Дәүләт Советының киләсе утырышы тагын бер айдан булачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Созвездие Йолдызлык арт резиденциясендәге янгын буенча бүген җинаять эше ачылды. Алдан уйлап милекне юк итү, яисә зыян салу матдәсе буенча. Исегезгә төшерәбез, янгын кичә килеп чыкты. Әлеге бинаның башта чырмысына ут каба, аннары түбәгә күчә. Янгынны тиз генә сөндерә алмадылар, аның белән 6 сәгатьтән артык көрәштеләр. Ялкын 500 квадрат метр мәйданны чолгап алган иде. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылды. Алдан уйлап милекне юк итү яисә зыян салу дигән матдә буенча. Гадәттән тыш хәлнең сәбәпләрен ачыклау өчен барлык тиешле чаралар күрелә. Тикшерү эшләре бара. Яшьләр эшләре министрлыгында хәбәр итүләренчә, хәзер Созвездие Йолдызлык труппасын урнаштыру өчен башка урын эзлиләр. Гладилов урамындагы бинага экспертиза уздырырга туры киләчәк, матди зыян күләме әлегә ачыкланмаган. Түбән Камада 7 яшьлек малайны төнлә урамда ялгыз калдырганнар. Әлеге шәһәрдә яшәүче бер ханым аны Табиев урамындагы йорт янында очрата. Полиция чакыртканнар, бала хукук сакчыларына кайда яшәвен аңлатып бирә алмаган. Үзенең исемен һәм яшен генә әйткән. Әти-әнисен эзләп тапканчы малайны Балкыш балалар йортына күчергәннәр. Соңрак аның авыр хәлле гаиләдән булуы ачыклана. Әнисе тагын 3 бала тәрбияли. Аңа карата административ беркетмә төзелгән. Әлеге хәл буенча балигъ булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре тикшерү башлаган. Алар йорт сатып алып чыгабыз дип уйлаган, нәтиҗәдә йортта акча да юк. Казанда яшәүче Сафиннар шундый хәлдә кала. Үз проблемалары белән алар безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Узган ел Вознесение бистәсендә өй алырга дип фатирларын саткан булалар. Интернетта тапкан төзүче 4 айда йорт әзер була дип вәгъдә итсә дә, әлегә кадәр анда күченә алмыйлар. Килешү имзаланып, акчаның бер өлеше түләнсә дә, Сафиннар әйтүенчә, төзүче йортны алдан килешенгәннән 2 миллион сумга кыйммәтрәк итеп сатарга тели. Әлеге гаиләгә юристлар да ярдәм итә алмый. Аларның йорт өчен акча түләүләрен дәлилләүче документ юк. Теманы Илдар Сафиуллин дәвам итә. Мы должны были уже там жить.
Алия белән Илдар Сафиннар бу йортка узган елның ноябрендә күченергә хыялланган була, ләкин үй туеның кайчан буласы һаман белгесез. Сафиннар төзүчене интернет аша тапкан. Ул йорт салыр өчен җир кишәрлеге алырга дип бу гаиләдән 4 миллион 700 мең сум акча сораган. Алия фатирын сатып акчаны төзүчегә тапшырган. Шуннан соң йорт салу турында килешү төзегәннәр. Гомуми бәясе 9 миллион сум булырга тиеш иде диләр. Они 2 месяца вообще на участке, такое ощущение, что не появлялись. Алар 2 ай төзелеш мәйданында күренмәделәр дә, аннан соң агачларны кисә башладылар һәм 2 атна эчендә йортның диварларын күтәрделәр. Төзелеш тукталды. 3 ай узгач йортның түбәсен ябарга акча кирәк. Төзелеш материалларына бәя артты дип, өстәп акча сорый башладылар. Без калганын йорт салып бетергәч, ипотека килешүе буенча түлибез дидек һәм билгеләнгән бәяне арттырмаска кирәклеген әйттек. И стали уже просить снова деньги, говорить, что цены поднялись, давайте на крышу деньги. Бу кадрларын Сафиннар төзелеп бетмәгән йортны күрергә баргач телефонга төшергән. Ул чакта яңа торакның түбәсе дә, тәрәзәләре дә юк иде ди Сафиннар. Возмущает, что не хотят люди выполнять свои обязательства по договору. Кешеләрнең килешүдә күрсәтелгән бурычларын үтәмәүләре борчый. Буш вәгъдәләр бирәләр, тарталар, сузалар. Без бит инде бу вакытта балалар белән үз йортыбызга күченербез дип хыялланган идек. Такое счастливое время, переезд в свой дом с детьми. Хәзер төзүче йортның түбәсен япкан инде, тәрәзәләр дә бар, ләкин ул йортны Сафиннарга бирү өчен килешенгәнчә 9 миллион түгел, 11 миллион сорый. Гаилә каршы, алар үз йортларын хәзер игъланнар сайтында күргән, сатырга куйганнар. Я объявление отправляю, он говорит: "Ой, Мин йорт сату турындагы игъланны төзүчегә җибәрдем. Ә ул курыкмагыз, без аны махсус шулай эшләдек. Сезгә ипотека буенча ташлама булсын өчен диде. Біз бұл хәлгә аңлатма бирүне сорап төзүчегә телефон аша мөрәҗәгать иттек. Никто никуда не отходит. Мы сейчас будем с ними встречаться, разговаривать. Спорный вопрос там. А в чем именно спорный момент? Я не могу вам говорить сейчас это по телефону. Вот. Давайте мы с вами встретимся. Ну, я думаю, нет пока. Пока понимания нет, пока говорить не о чем. Сафиннар юристларга мөрәҗәгать иткән, белгечләр исә килешү хилафлыклар белән төзелгән ди. Гаилә белмәгән кеше кулына җир кишәрлеге өчен 4 миллион 700 мең сум акчаны өстәвенә распискасында тапшырган була. Любая передача денежных средств всегда требует фиксирования этой передачи. Акчаны кеше кулына биргәндә, аны документ белән расларга кирәк. Банк аша эшләнсә, аның чеге кая җибәрелгәне алучысы билгеле була. Ә кулдан кулга кагаз акча тапшырганда, аны испатлап булмый. Зур сумма белән иткәндә һичшиксез расписка язарга кирәк. Но если вы получаете или передаете от физического лица эти денежные средства, нужно составлять расписку. Сафиннар юристлар киңәшенә кулак салып полициягә гариза язган. Хәзер гаилә тәртип сакчыларының бу мәсьәләгә ачыклык кертүен көтә. Яңа йортның изагын кем ачып керер әлегә билгесез. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәс яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз номеры 89874-200101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Татарстан икътисади яктан алга киткән төбәкләрнең берсе, автомобильләр дә, сәнәгать предприятиеләре дә арта. Без сулый торган һаваны эшли. Соңгы 30 елда аның составы ничек үзгәргән? Бүген бу хакта республиканың экология һәм табигый байлыклар министры Александр Шадриков сөйләде. Ул 3 дистә ел эчендә һавага чыгарыла торган зарарлы матдәләр күләме 21%-ка кимеде дип белдерде. Сәнәгать оешмалары эшчәнлеген күзәтү нәрсә күрсәтә? Сулый торган һаваның начар булуыннан кайда яшәүчеләр аеруча зарлана? Киләсе репортажда. Хочешь ты горный воздух, то ты должен жить в горах. Министр алдан ук искәрмә ясый. Шәһәр һавасын тау һавасы белән чагыштырып булмый. Шулай да соңгы 30 елда республикада атмосферага чыгарыла торган зарарлы матдәләр күләме кимегән. Заводлардан да, машиналардан да. Моның транспортның экологик чиста ягулыкка күчүе һәм оешмаларда күрелгән экологик чаралар белән аңлаталар. Ленин дамбасында бүкеләрне 11 минутка киметүдә һавага чыгарыла торган зарарлы матдәләрне 8%-ка әзәйткән икән. Казан буенча этип китем анда 2 кат. Әзәйген выбросы атмосфера. Була шундый аварийный индер выбросларда. И бывает даже иногда Марийкадан килгәне бар выброслар. Шундый очраклар булганда министрлык күчмә лабораторияләр куллана, урынга чыгып һава үрнәкләрен алалар. Үзенә представляет уже газоанализаторлар, это и хроматографлар инде. Бүген безнең данныйлар обрабатывается, то есть безнең уже һава 20 минут эчендә уже алына. Һава пычрануын күзәтеп тору өчен 6 күчмә лабораториядан кала 16 станция бар. Алар туктаусыз эшли. Елына 4 миллионнан артык тикшерү уздыралар. Түбән Камада гына да 61 сәнәгать предприятиесе бар. Аларны 339 матдә буенча тикшереп торалар. Нормалар үтәлмәгән чакта гаеп кайсы оешмада икәнен расларга кирәк. Оешмаларның үзләрендә дә тикшерү постлары бар. Һаваны иң күп пычратучылар ягулык сәнәгате, җылылык энергетикасы һәм нефть химиясе оешмалары. Һава иң пычрак урыннарны халык зарланулары буенча да белергә була.
ягынан біздің бик жалоба, отсез артық жалоба келді былтыр. Свалканы әзеткенде, сатасыны конфигурацияны өзгерткенде, аны движение болды үзенен свалканы. Қазір бәйінкен янда глиняный замок ясадылар. Қазір біз так дальше пленка белән аны каплап куябыз. Узган ел әйләнә тирәгә зыян буенча 9 материал ішкі эшләр органнарына җибәрелгән, 4-се буенча җинаять эше ачылган. Әлегә компанияләрнең исемнәрен атамадылар. Казан белән Чаллыда формальдегид күләмен ачыклау буенча махсус җиһаз куелган. Узган елны Түбән Камада урнаштырганнар иде. Бу эш дәвам итәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Республикага көтеп алынган эссе көннәр килде. Синоптиклар быел җәйге һава торышы климат нормасына якын, ләкин үзгәрүчән булачак ди. Моны Тын океанда температура төшү белән бәйләп аңлаталар. Июльнең салкынчарак булуын, көз башының жылы һәм коры килүен фаразлыйлар. Бу эш чиратында мул уңыш җыеп алу өчен кулай. Синоптиклар фаразы турында тулырак Чулпан Касыймова. Халык быел салкыннар бетүен түземсезлек белән көтте һәм ниһаять 3нче көн рәттән кояш үзенең җылысын кызганмый. Республикада бүген температура 27 градуска кадәр күтәрелде. Кешеләр күпләп су буйларына чыга. Бу Казанның Локомотив пляжы. Балалар да, олылар да су кыена. Су ничек? Нормально. Самый раз. Салкын түгелме? Yok. Ол как ол салкын түгел, ол облагораживает. Наоборот, лучше даже. Мария Бояршина Казанга гаиләсе белән Санкт-Петербургтан килгән. Экскурсияләр арасында су кыйнап алырга булганнар. Идел Нева елгасына караганда җылырак ди. Всем любви, удачи, море, солнце и всего самого наилучшего. Кыйыну сезоны рәсми төстә ачылса да, әле суга кергә иртәрәк ди белгечләр, чөнки әле аның җылылыгы нибары 15 градус тирәсе. Ә сәламәтлек өчен иң кулай температура ул 20 градустан артыграк булырга тиеш диләр. Быел җәй соңга калып килде. 30 майдан соң гына башланды ди белгечләр. Узган ел инде 9 майдан соң эссе көннәр башланган иде. Җәй климат нормасына якын булачак дип фаразлый синоптиклар. Июнь аеның 2нче яртысы җылы һәм яңгырлы киләчәк диләр. В настоящее время в Тихом океане развивается такое явление. Хәзерге вакытта Тын океанда температураның төшүе күзәтелә. Бу күренеш бөтен җир шарына йогынты ясый. Латин Америкасында корылык, Австралиядә көчле яңгырлар, Атлантикада тайфуннар көтелә. Тын океандагы үзгәреш җилләре безнең республикада кагылачак. Бу инде иртәгә үк сизелә башлый. Татарстанда яшенле яңгыр, көчле җил көтелә. Аның тизлеге секундына 24 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Боз явуы ихтимал. Ялларга бераз су утачак. Һава температурасы +20-гә төшә. В случае усиления ветра, находясь на улице... Җил көчәгәндә урамда калгансыз икән, электр чыбыклары линиясе, йорт кәрнизләре, пыяла тәрәзәләре яныннан ераккарак китәргә тырышыгыз. Реклам баганалары һәм карт агачлар астына ышыкланмагыз, автомобильләрне дә агач астына калдырмау яхшырак. Июль җәй уртасы булуга да карамастан быел салкынчарак киләчәк. Аномалияләр көтелә дип фаразлый метеорологлар. Моңа Арктикадан кергән антициклон сәбәпче. Аның йогынтысында майда салкын килгән иде. Август аенда һава температурасы уртача 18 градус тирәсе. Климат нормасына якын була. Ә сентябрь җылы һәм коры киләчәк диләр. Бу мул уңыш җыю өчен кулай. Чәчү сынга калынса да, дымның мул булуы, бөртеклеләр, яшелчә һәм җиләк-җимеш өчен яхшы ди белгечләр. Бу көзге культураларга да, язгы культураларга да үсемлекләр бит башта тамырга үсәләр. Тамыр системасын ныгыту, тирәнрәк китү өчен бик яхшы һава шартлары булды. Алар бик яхшы үсеш алдылар. Хәзер инде икенче этапталар үскә таба үсәләр, безнең теге күчшене бара инде основном. Быел Татарстанда җәй 4 ай дәвам итәчәк ди белгечләр. Көзнең 1нче аеда җылы һава торышы белән сөендерәчәк. Чулпан Касыймова, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Түбән Каманың җәмәгать транспортында йөрү 3 сумга кыйммәтләнде. Акчалата да банк картасы белән түләгәндә дә ул 28 сумны тәшкил итә. 1 июльдән шәһәрнең почта бүлекчәләрендә электрон карталар сата башлаячаклар. Аның буенча транспортта 40 тапкыр йөрү 1000 сум торачак, 1 тапкыр йөрү 25 сумга төшә. Связано это прежде всего... Бәя күтәрелү җәмәгать транспорты чыгымнары арту белән бәйле. Техник хезмәт күрсәтү кыйммәтләнде. Ягулык, майлау материаллары һәм запас частьләренең дә хакы артты. С ростом стоимости запасных частей, горюче-смазочных материалов. Хәер сорашучы инвалидлар хисабына кем күп акчалар эшли. Волонтерлар ничек итеп теләнүчеләрнең берсен явызлар әсирлегеннән коткара алган. Бүген бу хакта Реальное время интернет газетасы яза.
Санкт-Петербургта халыкара икътисади форум ачылды. Ол 18 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Быел әлеге чараның ширек гасырлык юбилее, ол 25-нче тапкыр үткәрелә. Бу юлы яңа дөнья, яңа мөмкинлекләр шигары астында уза. Форумга 90-га якын илдән 3000-нан артык вәкил чакырыла. Махсус кунаклар Мисыр делегациясе, хөкүмәт башлыклары, эшмәкәрләр, төрле оешма җитәкчеләре дөнья күләм икътисадны үстерү юллары турында сөйләшәчәк. Европа, Африка, Һиндстан, Кытай, Латин Америкасы, Белоруссия, Казакстан вәкилләре үзара эшлекле очрашулар үткәрә. Форумда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнаша, ул анда бүген кич килде. Әлеге чарадагы махсус мәйданчыкта безнең республиканың сәнәгате һәм икътисадына багышланган стендта урын алган. Быел игътибар үзәгендә IT парк һәм Иннополис. Казан форум кунакларына Россиянең туристлык башкаласы буларак та тәкъдим ителә. Рөстәм Миңнеханов форум кысаларында Санкт-Петербургта беренче очрашуларны да үткәрде. Архангельск өлкәсе губернаторы Александр Цибульский белән автомобильләр төзелеше, нефть химиясе һәм химия, шулай ук азык-төлек җитештерүдәге хезмәттәшлек турында сөйләштеләр. Туристлык тармагында да уртак эшчәнлек җәелдерү мөмкинлеге бар. Президент губернаторга әлеге өлкәдәге татарларга ярдәм күрсәтү өчен рәхмәт белдерә. Очрашу ахырында 2024 елга чараларны тормышка ашыру турында юл картасы имзаланды. Рөстәм Миңнеханов Санкт-Петербургта Россия мөмкинлекләр иле платформасы генераль директоры Алексей Комиссаров белән ике арадагы килешүне дә имзалады. Әлеге платформа 26 проектны, конкурс һәм олимпиадаларны үз эченә ала. Анда безнең республика актив. 252 меңнән артык татарстанлы мондый чараларда катнашкан, 2000гә якыны төрле җиңүләр яулый. Яңа килешү нигезендә быел Татарстанда берничә чара үткәреләчәк. Россиягә яңа шартларда ничек эш итәргә, безнең илдә милли идея бармы һәм ул нидән гыйбарәт? Безнең өчен моңарчы гадәти булган кыйммәтләр хәзер үзгәрә аламы? Россия мәдәниятен кире кагу төшенчәсе, ул мәдәнияткә генә кагыламы? Бу сорауларга җавапны Волга клубы экспертлары табарга тырыша. Казанда сәясәтчеләр, җәмәгать эшлеклеләре, депутатлар, министрлык һәм оешма җитәкчеләре милли китапханә бинасына җыелып фикер алышты. Катнашучылар әйткәнчә, хәзер бергәләп алга хәрәкәт итү юлларын эзләргә кирәк. Очрашуда яңгыраган фикерләрне Гульнас Сайфетдинова тыңлады. Куда я иду, куда мы вместе идем, да? И где тот образ будущего? Какой он, этот образ будущего? 10-20-30 елдан Россия нинди булыр? Моны бүгеннән аңларга кирәк ди Волга клубы экспертлары. Соңгы айларда булган вакыйгалар күп илләр белән мөнәсәбәтләргә яңача карарга мәҗбүр итте. Безгә карата күптән кабул ителгән һәм кабул ителеп торган карарлар, санкциялар алар илгә генә түгел, бездә яшәүче халыкка карата да юнәлтелгән. Бу яктан караганда моңа безнең җәмгыять тагында берләшеп җавап бирә. Экспертлар ватанпәрвәрлек көчәюен, волонтерлар саны артуын, Донбасста зыян күрешләргә ярдәм итәргә теләүчеләр күбәюен билгеләп үтә. Авыр вакытта берләшү Россия халкына хас сыйфат булуын әйтәләр. Без аны төрле тарихи борылышларда инде күп тапкырлар дәлилләгән, исбатлаган халык. Шуннан да әгәр дә безгә читтән торып безнең милләтләр арасында каршылыклар эзли башлыйлар икән һәм шушы каршылыкларга төртеп күрсәтергә тырышалар икән. Без киресенчә бу очракта берләшәбез. Посмотрим, как это будет развиваться. Алга таба ниләр булыр күрербез, әмма безгә каршы булучыларның җәмгыятьне таркату, ичке каршылыклар китереп чыгару турындагы исәпләре барып чыкмады дип инде бүген үк ышанып әйтә алабыз. Обострить внутренние конфликты, они безусловно провалились. Халык шулай берләшкән чорда ил өчен милли идеяның нинди булырга тиешлеген, төп кыйммәтләрне аңларга кирәк ди экспертлар. Традиционная религия тоже является базовой ценностью. Дин шулай ук төп кыйммәт булып кала. Без еш кына Россия православ дәүләт дигән сүзләрне ишетәбез. Ул төрле дин вәкилләре яшәүче дәүләт. Без шулай уйлыйбыз. Төрле фикерләр яңгырый. Үз эшеңә бикләнмәскә, алга барырга, дөнья өчен ачык булырга һәм үз йөзебезне югалтмаска. Понять, что любой кризис. Безгә карата булган санкцияләр, икътисади басым бүген инде барлык шикләрдән дә чыкты. Без аңларга тиеш, нинди генә кризис булмасын, сәяси, дөнья күләм булсынмы, ул мөмкинлекләр вакыты. Безгә киләчәктә яшәргә өйрәнергә кирәк. Тарихны үзгәртеп сөйләүчеләргә юл куймаска һәм илнең бөек казанышларын онытмаска кирәк дигән фикерләр дә яңгырады. Национальная идея это не... Безнең ил ничек яшәргә тиеш, ничек яши ала һәм ничек яшәргә тели. Без бүген әнә шундый мөһим әйберләр турында сөйләштек. Милли идея ул ниндидер образлар, киләчәккә теләкләр генә түгел. Һәр кешенең җаваплыгы да. Кеше үзеннән дә өлеш кертергә, нәтиҗә өчен җавап бирергә тиеш. Хәзер идеологияны хуплыйбыз. Җаваплык юк. Компьютер уенында кебек. Тормышта бит алай була алмый. Волга клубында мондай очрашулар һәм фикер алышулар дәвам итәчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Рамил Шәйдуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.
Татарстан мусульманнары диния нәзарәте Корбан бәйрәмен үткәрү тәртибен раслады. Корбан гаетенең 1-нче көне 9 июльгә туры киләчәк. Татарстанның 1500-дән артык мәчетендә бәйрәм намазы укылачак. Аны кояш чыгып 30 минутызга чукырга тәкъдим ителә. Казанда ул иртәнге 4 туларга 20 минутка туры килә. Бәйрәм гыйбадәтеннән соң махсус билгеләнгән урыннарда корбан чалыначак. Корбан нисабының күләме быел 32 000 сумны тәшкил итә. Бүген Казанда Федор Волков исемендәге Ярославль драма театры гастрольләре башлана. Труппа соңгы елларда куелган 5 спектаклен күрсәтәчәк. Беренчесе Василий Шукшинның танылган фильмы буенча сәхнәләштерелгән «Калина красная» спектакле. Тамашачыга шулай ук «Забыть Герострата», «Страх», «Белый квадрат» һәм «Неаполитанские каникулы» әсәрләре тәкъдим ителәчәк. Гастрольләр Камал театры сәхнәсендә 19 июньгә кадәр дәвам итә. 2 әсәр Яр-Чаллыда да уйналачак. Театр Татарстанга зур состав 90 артист белән килгән. Шунсы игътибарга лаек Ярославль театры коллективында нәсел томырлары татарлар белән бәйле артистлар күп икән. Директорлары Айрат Төхвәтуллин да Казан егете. Так как-то вышло, что много татар, Ничектер шулай килеп чыкты, безнең театрда чыннан да татарлар күп. Бер-беребез белән ниндидер элемтә тоеп эшлибез. Казанга кайту аеруча күңелле, монда килү башка гастрольләрдән гел аерылып тора. Бу бит минем туган җирем. Мин бик шат кайтырга Казанга. И һәм мин бөтен кешеләрне көтәм театрда, безнең спектакльләрдә. Шуннан да Волков театры иң беренче рус театрларыннан булып, без татар театрларының беренче булуыннан безнең дуслык 17 елдан башланды, чөнки без 17 елда Татар Академия театры Волков премиясына лайык булды. Безнең элемтәләр һәрвакыт бар, без һәрвакыт сөйләшеп, аралашып яшибез. Ул булырга тиеш шулай. Күп милли театрларны, шулай без татар театрларын саклаган кебек, рус театрының беренче театры дагы барлык милли театрларны сакларга тиеш дигән уем бар. Әлеге минутка шундый яңалыклар иде. Тапшыруыбыз ахырында көттөрүп килгән җәй матурлыгын тәкъдим итәбез. Халык инде кызына су буенда ял итә. Идел ярында рәхәтләнүчеләрне операторыбыз Владимир Ларионов төшереп алган. Исән-имин булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда төшкә кадәр кояшлы, төштән соң болытлы. Тотрыксыз һава массаларында тиз күчеп йөрүче атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда явым-төшемнәр булуы ихтимал. Урыны белән яшен вакытында көчле җил көтелә. Температура әллә ни үзгәрми, төн якын чыгыш Түбән Кама, Яр-Чаллы, Алабугада көндез 27 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә-Минзәләстә көндез яңгыр явып үтәчәк, температура шулай ук 27 градуска кадәр. Атна ахырына көннәр бераз сүрелә ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арчак, Укмара, Балтачта шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез коеп яңгыр явачак, яшен булуы мөмкин. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта төшкә кадәр аяз, төштән соң көн болытлы. Халык сынамышлары буенча июнь аенда күк күкрәүләр еш булса, көз соң килер һәм җылы булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Миндә артроз. Протез кыйммәт булса да, туры килмәде. Шул сәбәпле мин доктор Остка килдем. Хәтта авыр формадагы артроз вакытында да буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Тик кызганыч, доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде.
Қозанда яңгыр явачак, яшен болуы мөмкин, 25 градус жылы. Көньяк көнбатыштан уртача тезлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дамлылыгы 68%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.